Ибрам 99 яшьтә чагында, аның хозурында янә Раббы күренеп, Мин Кадир Алламын, диде, Минем юлымда йөр һәм кимчелексез бул. Моннан соң синең исемең дә Ибрам түгел, ә Ибраһим булыр, чөнки Мин сине күп халыкларның нәсел атасы итәчәкмен. Килешүемне Мин сиңа һәм синең токымыңа мәңгегә күндерәм. Мин синең һәм токымыңның Алласымын. Аллаһы Ибраһимга, Хатының Сараяга да бүтән Сарая дип дәшмә, диде. Моннан соң аның исеме Сара булыр. Мин аны мөбарәк кылам. Аңардан синең бер угылың туар. Хатыныңны шулкадәр мөбарәк кылам ки, ул күп халык-кавемнәрнең анасы булыр. Аның нәсел варислары арасыннан патшалар чыгар. Сара йөккә узды, һәм Ибраһимның картлык көнендә, аңа нәкъ менә Аллаһы алдан әйтеп куйган вакытта, дөньяга бер угыл китерде. Ибраһим үз хатыны Сарадан туган угылына Исхак дип исем кушты. Бала үсә төшкәч, аны имидән аердылар. Исхакны имидән аерган көнне Ибраһим зур мәҗлес җыйды. Бервакыт Сара, Ибраһимның мисырлы Хаҗәрдән туган угылы Исмәгыйль авызыннан мыскыллы сүзләр ишетеп, Ибраһимга әйтте, Бу кол хатынны угылы белән бергә куып җибәр, диде. Кол хатынның угылы минем угылым Исхак мирасына дәгъва кылырлык булмасын. Ибраһим пошаманга калды, чөнки Исмәгыйль дә аның үз угылы иде. Әмма Аллаһы Ибраһимга әйтте, Угылың белән җарияң өчен кайгырма. Диде. Һәр нәрсәдә Сара сиңа ни әйтсә, шуны тыңла, чөнки синең токымың Исхак белән дәвам ителәчәк. Җарияңнән туган углыңнан да бер кавем барлыкка китерермен, чөнки ул да синең нәсел орлыгын дәвам итүчедер. Ибраһим иртәгесен таң белән торды. Икмәк һәм бер турсык су әзерләп, Һаҗәрнең иңбашына асты. Һәм аны угылы белән бергә өйдән чыгарып җибәрде. Һаҗәр Беэр-Шеба чүленә юл алып, шунда адашып йөрде. Турсыкта эчәр су беткәннән соң, Һаҗәр, угылын бер куаклык күләгәсендә калдырып, бер җәя угы очып җитәрдәй арага читкәрәк китте дә җиргә утырды. Баламның үлем газабын күрергә теләмим, дип, ул шулай угылы каршысында утырган хәлдә үкереп-үкереп еларга тотынды. Угыланның өн-авазы Аллаһыга барып иреште. Аллаһының фәрештәсе, күкләрдән хәбәр биреп, Сиңа ни булды, Һаҗәр? дип эндәште. Курыкма, Аллаһы синең елап яткан угылыңның тавышын ишетте. Тор, угылыңны да торгыз. Аны кулыннан җитәклә. Мин аны бөек бер халыкның нәсел атасы итәчәкмен. Аллаһы Һаҗәрнең күзләрен ачты, һәм Һаҗәр тулы сулы бер коены күрде. Барып, Турсыгына су тутырды да угылына эчәргә бирде. Угылан, Аллаһы мәрхәмәте белән буй җитеп, чүлдә көн күрә башлады, укчы мәргән булды.